Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлнара Ахмадиева. Бүгенге программада. Узып та үтеп тә булмый. Рус Акташы авылы халкы Лиза Чайкина урамының тормышын шулай бәяли. Алар сүзләренчә, бу юл инде күптән ремонт күрмәгән. Төнлә Әлмәттәге бер ишек алдында машина янган. Хәзер бу хәлнең сәбәпләрен ачыклыйлар. Әлмәттә дулкыннарны буйсындыручылар очрашты. Шәһәр сусаклагычында сапсерфинг буенча ярышлар үтте. Узып та үтеп тә булмый. Рус Акташы авылы халкы Лиза Чайкина урамының торышын шулай бәяли. Алар сүзләренчә, бу юл инде күптән ремонт күрмәгән. Яңгырлардан соң ул сазлыкка әверелә. ЮВТ 24 урынга чыкты. Халык һәм җирлек башлыгы белән аралашты. Сугыш вакытындагы кебек дип канәгатьсезлеген белдерә җирле халык. Алар бу урамның партизан Лиза Чайкина исемен йөртүен дә билгеләп үтәләр. Бу урамда яшәүчеләр саны күп булмаса да, алар арасында күп балалы гаиләләр бар. Шулай булгач, олылар гына түгел, балалар да интегә. Вот сколько мы живем здесь, вот дорога, вот такие дороги. Без монда күпме яшибез, гел менә шундый юллар. Бигрәк тә коеп яуган яңгырлардан соң үтеп тә, йөреп тә булмый. Балалар велосипедта җәяү йөри алмауларына зарландылар. Һәр вакыт резин итек киеп йөрделәр. Сами видите на нашей дороге-то здесь. Үзегез күрәсездер, безнең юллар монда җәен дә, кышын да узмаслык. Бигрәк тә яңгырлардан соң кыт-ышкыш хәл. Юлларны ремонтласалар, яшәүләре рәхәт булыр иде. Сүз уңаеннан ремонт булган, ләкин бик күптән. Аны монда ярты гасырдан артык яшәгән кешеләр генә хәтерли. Один раз засыпали тонкий. Бер тапкыр юка катлам җәйделәр. Анысы кайчан булганын хәтерләмим. Рус Акташы авыл җирлеге башлыгы кешеләренең шикаятләре белән килешә. Юл ремонт таләп итә. Ул 2022 елда төбәк программасына кергән, әмма билгесез сәбәпләр аркасында бистәнең 3 урамы шул исәптән Лиза Чайкинада планнан чыгарылган. Да, мы ежегодно пролонгируем все наши заявки, исходим от жалоб жителей, от официальных обращений. Без ел сайын халыкның рәсми мөрәҗәгатьләреннән чыгып, барлык гаризаларыбызны озайтабыз. Беренче чиратта авыл башкарма комитетына килгәннәрен, барысы да шул исәптән районга да бәйле. Әгәр безне программага кертсәләр, чөнки әлеге юл өслеген без программа аша гына ремонтлый алабыз, авыл бюджетында моның кадәр акча юк. Ягъни бу безнең авыл җирлеге өчен бигрәк гаять зур чыгымнар. Төнлә бер ишек алдында машина янган. Хәзер бу хәлнең сәбәпләрен ачыклыйлар. Ә менә җирле халык гаепне чит ил машинасы хуҗалары гаиләсендәге низагта күрә. Янгын 9 июль көнне кичке сәгать 10 тирәсендә Совет урамындагы 125-нче йорт янындагы парковкада чыга. Шаһидлар сүзләренчә, башта чит ил машинасы хуҗалары ир белән хатын арасында ызгыш чыккан. Ә тиздән автомобиль яна башлаган. Дәлил сыйфатында видео язма. Мой муж. Минем ирем машинага ут төртә. Хәзер ЮХИДИ Ичке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре киләчәк һәм моны хәл итәчәкләр. Контроль астыннан чыккан низаг зуррак аянычлы нәтиҗәләргә дә китерергә мөмкин иде. Янәшәдә торган машинаны ялкын эләктереп алган. Мама, смотри, у нас. Әни, кара әле, безнең ишек алдында машина яна, шаккаттырылык. Бәхеткә янгын сүндерүчеләр вакытында килеп җитәләр. Кешеләрнең берсе дә зыян күрмәде. Янгынның сәбәпләрен сорау алучылар ачыклый. Бөтен гаилә белән Эмин җәй акциясе шәһәр паркында узды. Төп катнашучылар балалы гаиләләр. Уен формасында оештыручылар аларга җәйге каникул чорында юлларда куркынычсызлыкның төп кагыйдәләрен искә төшерделәр. Вот твоя удочка, здесь магнит. Смотри, это магнитный пазл. Зацепил машинку и убрал. Вот какой мы сейчас поймали? Какой автомобиль? Полицейский, правильно. Гаилә мәхәббәт һәм тугрылык атнасында шәһәр паркында куркынычсызлык утрауы ачылды. Уен формасында балалар гадәттән тыш хезмәтләр белән таныштылар һәм юл хәрәкәтенең төп кагыйдәләрен кабатладылар. Мәсәлән, пазл җыеп, юл белгеләрен истә калдырдылар. Я пазл собираю. А что сделали? Что соберешь в итоге? Пешеходный переход. Ты уже догадалась, что это за знак? Молодец. Тагын балалар әти-әниләреннән белгәннәрен сөйләделәр. Мәсәлән, светофорның транспорт эшендә, җәяүлеләр эшендә әһәмияте турында. На красной машине нельзя ехать, а
Кызылга машиналарга барырга ярамый, ә кешеләргә кызылга йөрергә ярамый. Сары төскә машиналарга әзерләнергә кирәк, ә яшелгә кузгалырга. Белемнәрдән тыш катнашучылар махсус бүләкләр, юлда куркынычсызлык чаралары турында белешмәлекләр, хәрәкәттә катнашучы яшь кешенең дәфтәрен, шулай ук агачтан ясалган билгеләр алдылар. Аларны теләгән һәркем үзе буяды. Оформляли машинки, из которых можно сделать потом значки. Соңыннан балалар белән машиналар бизәдек. Аннан истәлек өчен билгеләр ясарга мөмкин. Җәй көне балалар юлны ничек дөрес кичү, самокатта, велосипедта ничек йөрү, машинада үзеңне ничек тоту турында белергә тиешләр. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе белән берлектә балалар һәм ата-аналар өчен бөтен гаилә белән имин җәй акциясын үткәрделәр. 119 маскировка шелтәре, 220 окоп шәме, токмач һәм башка гуманитар ярдәм. Сөлей авылы волонтерларының күбесе пенсионерлар. Олы яшьтә булуларына карамастан, алар инде 1 ел фронт файдасына хезмәт итәләр. Көн саен иртән килеп, солдатларга гуманитар ярдәм җыялар. Аларның күбесенең иң якын кешеләре махсус хәрби операциядә. Әлфия Аблязова улын узган елның октябреннан бирле күрмәгән. Аның ялга кайтыр мөмкинлеге юк. Сагыш белән көрәшү һәм илне саклаучыларга файдалы булу өчен хатын-кыз волонтерлар сафына баса. Народ и фронт. Халык һәм фронт бер-берсенә ярдәм итәргә тиеш, ә бездән башка булмый. Минемчә, барысы да катнашырга, ярдәм итәргә тиеш. Шул чакта гына без җиңәчәкбез. Волонтер Фирдәвис Ибрахимова гаиләсенә узган ел кайгы килә. Яз көне махсус хәрби операциядә аның улы батырларча һәлак була. Югалту кайгысын әз генә булса да басар өчен күршеләре аны волонтерлар төркеменә алып килгәннәр. Чьих-то сыновей, мужей. Кемнеңдер улларын, ирләрен, балаларын безнең маскировка шелтәрләре коткарсын өчен. Кемнеңдер гомерен коткарып калсынга. 1 ел эшләү дәверендә волонтерлар 100дән артык маскировка шелтәре үргәннәр. Моннан тыш башка гуманитар ярдәм җыялар. Ветераннар советыннан Лилия Шәйхетдинова эш шул кадәр күп, монда кунмыйбыз гына ди. Наши дети там воюют. Некоторые умирают, некоторые... Безнең балалар анда кайберләре үлә, кайберләре аяксыз кайта. Безнең йөрәк түзми. Элеккеге кебек менә 41нче елда тыл хезмәтчәннәре эшләгән. Без дә шулай ук эшлибез һәм эшләячәкбез. 119 маскировка шелтәре, 220 окоп шәме һәм 50-60 килограмм токмач. Шулай ук дарулар да җибәрәбез. 86 яшьлек Саубанованың оныгын мобилизациялиләр. Ул җитди яралар ала. Госпитальдан соң яңадан алгы сызыкка китә. Аның әбисе биредә тылда Россия армиясында ярдәм итәргә теләп, көн саен хезмәт куя. Помогать только свои Үз улларыңа барысына да ярдәм итәргә. Тик сугыш бетсен, тынычлык урнашсын һәм элеккечә яхшы яшәргә кирәк. Без шуны телибез. Тихоновкада автомобильләр йөзә диярлек, ә халык көймә сатып алу турында уйлана. Чөнки юллардагы күлләвекләрне урап узып та булмый. Халык берничә тапкыр хакимияттән ярдәм сорады, ләкин аларга узарга салым акчасына гына исәп тотырга тәкъдим иттеләр. Ул акчалар кызганычка каршы җитми. Бу Тихоновкадагы Вишневая урамы бернинди проблема юк кебек тоелырга мөмкин. Автомобильләр юлдан тыныч кына узалар. Тик бу видеоязма яңгырдан соң ук төшерелгән һәм мондый вазгыять даими рәвештә. Көймә шулай ук Терешкова, Маяковский һәм Елховская урамнарында яшәүчеләргә дә кирәк булырга мөмкин. Бу юллар буенча хәтта ашыгыч ярдәм дә уза алмый, ди җирле халык. Приезжает, им приходится оставлять машину дальше. Килә, ләкин аларга бу йортка барып җитү өчен машинаны ераграк калдырырга туры килә. Әгәр дә авыруны хастаханәгә салу кирәк булса, яз һәм көз көннәрендә бу күлләвек андый мөмкинлек бирми. Юлларның мондый халәтен кешеләр туфрак утыру белән бәйлиләр. Алар инде берничә тапкыр җирле хакимиятләргә юл проблемасын хәл итү өчен мөрәҗәгать иткәннәр. Обращались. Без мәктәбе администрациясенә мөрәҗәгать иттек. Безгә беркем дә игътибар итми, үзара салым акчасы җитми диләр. Соннарга килгәндә бу йорт биләмәдән елына 400 сум. Республика авыл кешеләре керткән һәрбер сумга 4 сум өсти. Бу акча барлык проблемалы участокларга да җитми. Асфальт салырга вәгъдә итәләр, ләкин кызганычка каршы бөтен җирдә дә түгел.
Нам обещают положить асфальт буквально несколько десятков. Безгә берничә дистә метр асфальт салырга вәгъдә итәләр. Бу Тихоновка авылына кергәндә мәктәп һәм медицина пункты янында. Моның белән бетте, башка акча юк. Һәр хәлдә без шәһәр ярдәменнән башка яши алмаячакбыз. Без шәһәрдән безнең проблемаларга игътибар итүен сорыйбыз. Бу үтенечне без район башкарма комитеты матбугат хезмәтенә юлладык. Җавап Түбән Мәктәма хакимиятенең җаваплылык зонасы. Анда да сорау җибәрдек. Җирлек башлыгы хәбәр иткәнчә, юлларны ремонтлау планлаштырылган, ләкин кайда икәнен төгәл әйтмәде. Вакыт күрсәтер. Әлмәттә дулкыннарны буйсындыручылар очрашты. Сапсерфинг буенча ярышларда 60-тан артык кеше катнашты. Ярышлар шәһәр сусаклыгы өчен узды. Нефть башкаласы өчен сапсерфинг яңа күренеш түгел. Мондый чараны беренче тапкыр 3 ел элек үткәргәннәр һәм ул су спорт төрләрен яратучыларның йөрәкләрен яуларга өлгергән. Сапсерфлар кыска дистанцияда махсус такталарда 1 чакрым йөзеп үтәргә тиеш иде. Озынында сапларда 10 чакрым араны узу. Фестиваль 3нче тапкыр үткәрелә һәм беренчелек өчен көрәшергә 60-тан артык катнашучы килде. Стал популярнее. Фестиваль популярлашты. Башка шәһәрләрдән дә киләләр, киңәя барабыз. Катнашучылар саны арта бара. Күбрәк профессионаллар килә. Тамашачылар саны да арта барды. Кемдер тыйнак кына ярышларны күзәтә, кемдер актив рәвештә сапсерфлар өчен җан ата. Көчле җил ярышларга үз кагыйдәләрен кертә. Гәрчә саплар җил һәм дулкыннарсыз вакытта йөзү өчен каралса да, Роман Некрасовка бу киртә булмый. Ул беренче булып килде. Мне не мешал, но каким-то участникам, безусловно. Миңа комачауламады, әмма кемгәдер һичшиксез авыр булды. Кызлар анда гомумән барып та җитмәделәр. Роман инде 3 ел сапта йөзә. Нигездә яршаллыда шөгыльләнә. Әлмәт фестивалендә ул беренче тапкыр. Җиңүче уңыш сере дөрес сайланган тактада булырга мөмкин дип бүлеште. Лучше иметь... Төрле һава шартларына берничә такта булу яхшырак. Өчәү булса тагы да әйбәт. Тары, киңе һәм тагын да киңрәге. Шул ук вакытта сабборд традицион такталардан аермалы буларак, зуррак габаритларга ия. Оештыручылар сапсерфинг фестивальләрен ел сайын оештырырга планлаштыралар. Анда теләгән һәркем катнаша ала. Тагын да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Шуның белән безнең бүгенге яңалыклар тамам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.